Ел башынан алып республикада 15 кеше гөмбә ашап агуланган. Гадәттә сентябрьдә урман, болыннарда гөмбәләр күп үсә, быел исә гөмбәләр анда-сонда гына күренә, өстәвенә агулы булырга да мөмкин. Моңа озакка сузылган корылык, артык эсселек тә сәбәпче булды. Белгечләр нәрсә киңәш итә? Хәбәрчебез ачыклады. Азат Гиниятуллин үзенә күптән таныш урманның кайсы яланында, кайсы төр гөмбәләр үсүен яхшы белә. Ни хикмәт, элек җиләкләп җыйган урыннарда быел гөмбәләр күренми диярлек. Бу урында каен гөмбәсе, ә монда кәҗә гөмбәсе күп була торган иде. Быел алар күренми. Әгәр тапсагыз да, җимавыгыз яхшырак. Гөмбәләрнең нинди икәнлеге билгеле түгел. Гөмбәләр дымны ярата, ә быел җир бик коры. Хәзерге вакытта гөмбәләр организм өчен куркынычлы. Быел белгечләр гөмбәләрне кулланмаса киңәш итә. Агулану куркынычы зур. Республикада ел башыннан 15 кеше агуланып хастаханәдә дәваланган. Шуларның өчесе балалар. Гөмбә белән агулану башка азыктан агуланудан күпкә авыррак. Балалар һәм олы яшьтәге кешеләр гөмбә белән агулануны бик авыр кичерә. Агулануның төп билгеләре 1 сәгать ярымнан 2 сәгатьтән соң күренергә мөмкин. Аш кайнату системасы авыр үзләштерә торган гөмбәләрне балаларга, пенсионерларга, аш авырлы кешеләргә куллану тыела. Табиблар гөмбәләрнең файдасын күрмәй, бавырга кире йогынты ясавын гына әйтәләр. Пациенты не сразу обращаются. Пациентлар шунда ук табибларга мөрәҗәгать итми. Гөмбә ашаганнан соң икенче тәүлектә күңел булганып, эш киткәндә клиникага дәвалау җайлы әле. Әмма 3нче тәүлектә генә дәвалый башлаганда авыр нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Табибларга да дәвалау кыенлаша. Хәзер базарлардан, белдерү сайтларынан гөмбәләрне сатып алу куркынычлы. Күпләр яраткан нәзакәтле ашамлык, яңгырлар күпләп яугач үсәргә тиеш. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.